Сәлам. Хәерле кич, Салават абый, хөрмәтле чаллылар, без менә Бизәләдән килдек махсус. Салават абый башында әйтте, шушы элеккеге җырлар, 90 еллардан башлап булган җырлар дип, шуңа инде шушы видеоларны карап утырдык та, без бит әле яшьләр. Хәтерләсәгез, 90-нчы елларда, 2000 еллар башында Камал театрында шундый күп бүләкләр чыгаралар иде, Салават абый, сезгә. Төрле-төрле бүләкләр. Һәм аларның күбесе мәгънәсез, но шул хәтле кирәкле бүләкләр иде. Менә шул арасында бик тәмлеләре дә була. Шуңа безнең дә инде теге сезнең берничек тә шаккатырып булмый, Салават Зәкиевич, шуңа инде без оригиналь бүләк әзерләргә тырыштык. Һәм нәрсәгә килеп төртелергә белмәгәч, Данир Сабировның сәхнәдә шаярта торган сүзләре искә төште. Ул инде минем кумирым Салават Зәкиевич һәм хатынның кумиры Айдар Галимов турында чагыштырганда, менә Айдар Галимовның гомерендә үзенең сүгенгәнен ишеткәнем юк, ди. Салават Зәкиевичның сүгенми калган чагын ишеткәнем юк дигәчтен, шушы темага багышлап бер күчтәнәч әзерләдек. Ачуланмагыз, зинһар өчен. Һәр кешенең өендә, һәр егетнең өендә ир-атка гына кагылышлы хатын-кызны кертми торган почмагы була. Менә шул почмакта файдасы тияр дип уйлыйм. Кайсы почмакта булыр? Кайсы? Болай булгач, Болар миңа дүрт штук кирәк. Дүрт штук. Без без бүген без чаллылар, без бүген бер көтү килдек. Инде зур рәхмәт. Менә моны да оригиналь. Юк, менә моннан килеп шул. Без бүген Чаллы безгә без Чаллыга килмибез, без Чаллыга кайтабыз дип сөйләшәбез. Бүген хатын да монда, кызым, өч, өч оныкчыгым монда, Хәят, Рәйхан, Җәннәт. Рөстәм килде хатыны белән, малай Дамир белән. Без бер көтү монда. Әсәннең апасы белән Иркә. Без бер көтү. Охшаган шулай булса инде. Әнә бик зур рәхмәт. Менә хәзер сиңа нәрсә бирергә уйларга инде хәзер нәрсә бирергә уйларга. Тоже бер оригиналь әйбер инде. Ярар, бик зур рәхмәт, җәмәгать, дәвам итәбез. Дүрт яңа җыр дип әйттем.